Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Республика Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерләнә. Бүген Казанда оештыру комитеты утырышы була. Яңа ел чыршыларын коя куярга, башкалабызда ылыслы агачларны кабул итү пунктлары ачылды. Спортның экстремаль төрләре үсештә. Кышын тау чаңгысын яратучылар күп марага җыела. Бүген Россия Федерациясе прокуратурасы хезмәткәрләре көне. Шул уңайдан Республика премьер-министры Алексей Песошин Татарстан прокуратурасы хезмәткәрләрен һәм ветераннарын котлады. 300 ел элек Россиядә прокурор күзәтчелеге институты барлыкка килде. Дәүләт тарихының иң катлаулы чорларында прокуратура органнары аерым урынны биләде. Прокурорлар һәр вакыт закон сагында торды. Хәзердә прокуратура илебезнең хукук саклау системасының төп институтларыннан берсе булып тора. Республика җитәкчелеге сезнең авыр, әмма намуслы хезмәтегез законлылыкны һәм хукук тәртибен ныгытуга зур өлеш кертүегез өчен ихлас рәхмәт белдерә. Закон сакчыларының мактаулы исеме сезгә иң катлаулы һөнәри бурычларны хәл итүдә көч, энергия һәм оптимизм бирсен диелә премьер-министр Алексей Песошин котлавында. Республика Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерләнә. Бүген Казанда Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның бәйрәм итүне оештыру комитеты утырышын уздыруы көтелә. План элек федераль дәрәҗәдә расланган иде. Күпчелек чаралар Татарстанда уза. Болгарга кадәр юллар яңартыла, елга вокзалы төзекләндерелә. Республика башкаласында ислам кулъязмаларын цифрлау буенча үзәк булдырыла. Сүз уңаеннан бүген Кыл Шәриф мәчетендә Коръәннең уникаль кулъязмасын әзерләүгә керешәләр. Тулырак мәгълүмат безнең киләсе чыгарылышларда. Быел татарстанлылар 119 көн ял итә ала. Бу мәгълүматны Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгыннан хәбәр иттеләр. Ял көннәренең байтагы бәйрәмнәргә туры килә. Якындагы бәйрәм 23 февральдә Ватан сакчылары көне билгеләп үтелә. 8 мартта Халыкара хатын-кызлар көне, 1 майда Яз һәм хезмәт бәйрәме, узган ел республика халкы 2 көнгә күбрәк, ягъни 121 көн ял иткән иде. Казанда муниципаль парковкаларның эш режимы үзгәрде. Хәзер эш көннәрендә иртәнге сәгать 8-дән кичке 7-гә кадәр парковка өчен түләргә кирәк. Ял һәм бәйрәм көннәрендә машинаны бушлай калдырырга була. Бу хакта шәһәр транспорт комитетыннан хәбәр иттеләр. Муниципаль парковкада беренче 15 минут түләүсез кала, бу йөкне тоткарлыксыз китерүгә яки пассажирларны утыртуга билгеләнгән вакыт. Казанда узган ел белән чагыштырганда гыйнвар каникуллар вакытында янгыннар саны 2 тапкырга кимегән. Бу хакта Башкала башкарма комитеты хәбәр итте. Казанда гадәттән тыш хәлләр теркәлмәгән, пиротехника кулланганда да зыян күрүчеләр юк. Моның өчен Башкалада 4 махсус мәйданчык билгеләнгән. Бердәм кизү-тору диспетчерлык хезмәте көчәйтелгән режимда эшләде. 11 көн эчендә ул 6000-гә якын мөрәҗәгать кабул иткән. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музееның заманча сәнгать галереясында танылган төрек рәссамы Әхмәт Ешелнең «Тавышлар һәм эзләр» дигән күргәзмәсе ачылды. Экспозиция Россиядә беренче тапкыр тәкъдим ителә. Әхмәт Ешелнең үзенчәлекле эшләре белән Ләлә Зәйнуллина танышып кайтты. Malzemeyi de bize 30 yıldır tanıdığım. Юкка гына дөньяны матурлык кыткара дип әйтмибез. Күренекле төрек рәссамы Әхмәт Ишел пумала буяулар ярдәмендә җипләр һәм баулар бәйләнеше аркылы матурлык тудыра. Ул рәсем сәнгате буенча белемнәрен күренекле төрек рәссамнарының остаханәләрендә ала. Нури Абаш һәм Илхан Чивик Әхмәтне рәсем сәнгате белән кызыксынуга этәрә. 1972 елда кичергән авыруыннан соң ул йөрү сәләтен югалта һәм сәнгать белән ныклап шөгыльләнә башлый. Baki Ormancı'nın sergisi. Татарстанда һәм Россиядә минем таныш рәссамнарым күп. Очрашу алдыннан мин Бакый Урманчы иҗаты белән таныштым, музейын карадым. Аның Габдулла Тукай иҗатына багышланган картиналарын күрдем. Шулай ук опера һәм балет театрында тамашада булдым. Алар мине яңа иҗатка канатландырды. Күргәзмәне Төркиянең Казандагы консулы оештырырга ярдәм иткән.
Bizde Türk sanat Казан мәдәниятле һәм сәнгатьле шәһәр. Шунлыктан үзебезнең сәнгать өлкәсендәге байлыгыбыз белән сезне дә таныштырырга булдык. Әхмәт Юшинның күргәзмәсен 3 ел элек оештырырга уйлаган идек. Пандемия сәбәпле кичектерелеп килде. Күргәзмә ачылу тантанасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән авторга рәхмәт сүзләрен Дәүләт Советы депутаты Римма Ратникова җиткерде. Символикамда бик көчле менә шул җипләр, без аларны күрәбезме, күрмибезме, алар шулай уралып, безне бер-беребезне аермыйча бәйләп торсын иде. Һәм Татарстан белән Төркия арасында чынлап та безнең багланышларыбыз бик тыгыз. Һәм мәдәният өлкәсендә дә, башка өлкәләрдә дә, экономика, социаль өлкәләрдә алар тагын да ныгысын. Һәм менә шундый чаралар çok güzel дип әйтәләр Төрек халкы. Çok güzel чаралар безнең дуслыгыбызны тагын да ныгытсын. Күргәзмә уникаль, кызыклы, биредәге картиналар бердәм әсәр буларак укыла. Әхмәт Эйшел иҗатында дөньяда барган вакыйгалар турында борчылу, шул ук вакытта имин, бәхетле тормышка өмет тә бар. Peygamberimiz әйткән бит, Аллаһ Тәгалә матур һәм матурлыкны ярата дип. Менә шушындагы булган рәсемләргә карап, күз салып, сокланабыз да, әйемендә Аллаһның шушы матур булганын да күрәбез. Бигрәк тә хәзерге заманада, хәзерге вазгыятьтә безгә матурлыкка омтылырга кирәк. Казандагы күргәзмәдә рәссамның соңгы 4 ел дәвамында иҗат иткән 34 картинасы урын алган. Эшләр Татарстан башкаласы өчен махсус сайлап алынган. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән бау манерасы белән эшләнгән натюрморт игътибарны әллә кайдан үзенә җәлеп итә. Аның тормышны күрүе, галәмне күз алдына китерүе бик үзенчәлекле. Аның үз сүзләре белән әгәр дә әйтсәк, мин бурында да һәм вакытта да яшәмим. Минем өчен шикләр юк. Мин галәмне һәм тормышны бөтенләй шиксез күрәм дип әйтә ул. Һәм нәкъ аның әсәрләре дә шуны күрсәтә. Күргәзмә 2022 елның 16 гыйнварына кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Республикада каникул көннәрендә 71 юл транспорт һәлакәтендә 17 кешенең гомере өзелгән. Үлем китемнәр аеруча трассаларда күп булган. 7 гыйнварда Әлмәттә 2 җиңел автомобиль бәрелешеп, йөртүче 3 пассажир һәлак була. Бер көннән бу трассада тагын 2 кешенең гомере өзелә. Яңа ел каникулларында юл транспорт һәлакәтләре зур шәһәр юлларында да теркәлде. Чаллыда машина йөртүче җәяүлеләр кичәвендә 15 яшьлек яшүсмерне бәрдерә. Узган якшәмбедә генә дә Казанда исерек хәлдә 10 машина йөртүче тоткарлаган. Хәзер закон бузучыларны ЮХИДИ хезмәткәрләре ирекләреннән мәхрүм итә башлый. Тау чаңгысы спорт төрләре экстремаль ял яратучыларны ешрак җәлеп итә. Яңа ел каникулларында Кукмарадагы Тау чаңгысы комплексында берничә мең кеше булды. Әлеге комплекс 1983 елда Татарстанда беренчеләрдән булып төзелгән. 90нчы елларда базаны профессиональ трассалар белән җиһазлаганнар. Тиешле инфраструктура да булдырылган. Тау чаңгысын яратучылар арасында Татарстан вәкилләре генә түгел, күрше Удмуртия һәм Киров өлкәсендә яшәүчеләр дә бар. Комплексны республиканың туризм буенча дәүләт комитеты җитәкчесе Сергей Иванов бәяләде. Ул спорт объектының мөмкинлекләре белән кызыксынды. Җирле тренерлар фикеренчә, биредә тау чаңгысы спорты төрләре елдан-ел популярлаша бара. Яңа ел чыршыларын бәйрәмнәр узгач кая куярга. Гадәттә ишек алларындагы чүплекләр ылыслы агачлар белән тула. Шулай ук сатылмый калган чыршы наратлар да шәһәр урамнарын бизәми. Зур шәһәрләрдә әлеге мәсьәлә җитди тора. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң зур шәһәрләрнең ишек аллары гадәттә киселгән чыршы үсендереләре белән тула. Бу кадрларны Чаллыда яшәүчеләр төшергән. Әтиздән сатылмый калган чыршыларга фатирлардан чыгарып ташланганнары да өстәлә. Фатир хуҗалары нишләсен? Ылыслы агачларны чүп банкларына салырга мәҗбүр. Ә менә Казанда кулланылган чыршыларны кабул итү пунктлары ачылды. Натуральная елка и радость приносит, и при правильной утилизации ничего плохого в этом нет. Шундый пунктлар икәү. Берсе Гадел Куты урамындагы 160 айырты, Идел буе экология компаниясе офисы янында. Икенчесе Җиңү проспекты 141 адресы буенча сәүдә үзәге каршында урнашкан. Ылыслы агачларны зоопаркка, фермер хуҗалыкларына озаталар. Энәле ылысларны кыргый җәнлекләр, йорт хайваннары бик тә яратып ашый. Чыршы, нарат үсентеләре, отлар, кәҗәләр, сарыклар, баланнар өчен бай витамин чыганагы. Шулай ук алар терекләр астына җәю өчен дә кулланыла.
Привезли большую газель. Газель машиналарында чыршы һәм нарат агачларын урыннарга илтәбез. Зоопарктагы җәнлекләр, йорт хайваннары ылыслы агачларны яратып ашый. Кулланылган яки артык калган чыршылар әрәм булмый. Витаминлы ашамлык буларак файдаланыла. Агачларны җирле фермерларда алып китә. Аларны малларга ваклатып ашаталар. Чыршыларны пунктларга тапшыру алыннан мишура, уенчык, бизәү әйберләрен алырга кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Төбән Кама районының Покровка Кызыл Чишмә торак пунктлары арасында боз кишеуе ябылды. Бу хакта Республика гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан хәбәр иттеләр. Һава температурасының күтәрелүе сәбәпле Шулман елгасы аша чыгу вакытлыча туктатылды. Бу юл кишеуе декабрь аеннан бирле ачык, аннан 3 тоннага кадәр авырлыгы булган автотранспортка чыгу рөхсәт ителде. Исегезгә төшерәбез, 8 гыйнварда Мамадыш районының Соколка авылы янында рөхсәтсез бозга керү сәбәпле йөк төялгән фура машинасы батты. Аның авырлыгы 35 тоннадан артып киткән. Махсус техника ярдәмендә машинаны ярга тартып чыгардылар. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Яшь рәссамнар осталыкларын чарлый сәнгать мәктәпләре укучылары кышкы палитра конкурсында катнашты. Табигый газ яшәү чыганагы булсын өчен нинди саклану чараларын белергә кирәк? Белгеч белән актуаль әңгәмә. Фешн исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы республиканың балалар сынлы сәнгать һәм сәнгать мәктәпләре укучылары арасында кышкы палитра конкурсын уздырды. Яшь рәссамнарның күркәм эшләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Талантлы яшь рәссамнар 2 номинациядә ярышты. 4 сәгать эчендә алар биремне үтәргә тиеш. Темасы конкурс башланыр алдыннан гына игълан ителде. Интересен тот момент, что этот конкурс можно назвать своеобразной олимпиадой художественного творчества. Балалар төрле форматта рәсем ясый. Бәйгегә республиканың төрле районнарыннан киләләр. Якынча 100-гә кадәр катнашучы җыела. Бәйгене практик яктан балаларның осталыкларын арттыру мәйданчыгы дип белдерә укытучылары. 1991 елдан бирле уздырылып килүче бәйгедә катнашучылар саны елдан-ел артып килә. Ну, у нас критерии, как и естественно, профессионализм должен быть. Балалар бирелгән теманы ачты. Без әлбәттә иң яхшыларын сайлап алдык. Минемчә, бу укучылар өчен дә, укытучылар өчен дә файдалы. Катнашучылар бу ярышта үз осталыкларын күрсәтте. Конкурсны гамәлгә куючы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, бәйгене оештыручы Николай Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесы, Дәүләт автоном һөнәри белем бирү учреждениесе. Рәсем иҗат итүче яшь рәссам белеменә таянып, үз идеясын тормышка ашыра дип белдерә оештыручылар. Композиция менимчә инде катлауларның катлаулысы дип уйлыйм мин. Композиция чөнки үз эшенә рәсем ясау һәм төс белү сәләтен генә түгел, композиция законнарын белергә тиеш. Баланың күзаллауларын киңәйтә, иҗади яктан байыта. Монда җиңү мөһим түгел, балалар монда катнашып үзенең сәләтләрен күрсәтәләр. Бәйгедә сынлы сәнгать һәм сәнгать мәктәпләренең 4 һәм 5 сыйныф укучылары көч сынаша. Каждый год в подобных конкурсах участвую, и вот первый раз прошла. Вот, очень рада. Кышкы палитра конкурсында катнаштым. Ул конкурс миңа бик тә ошады. Һәм минемчә шундый конкурслар алар бик кирәкле, чөнки балалар үзенең шөгыльләнүләре белән алар дәртләнәләр һәм үзенең эшләрен ярата башлыйлар. Бәйге балалар һәм яшүсмерләр иҗатына зур этәргеч бирә. Талантлы балаларны ачыкларга ярдәм итә. Аларда матурлыкны күрү сәләтен уятуның бер мисалы булып тора. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Яңа ел бәйрәмнәрендә шәхси йортларда сөрем исе белән агулану очраклары арткан. Ел башыннан барлыгы 11 кеше зыян күргән. Алдагы минутларда тормыш иминлеге өчен кирәкле булган кагыйдәләрне актуаль әңгәмә сәхифәсендә тагын бер кат искәртербез. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Статистик мәгълүматларга күз салсак, салкыннар җитүгә, сөрем исе белән агулану очраклары арта. Бигрәк тә газ плитәләре һәм колонкалары булган өйләрдә, газ мунчаларында сөрем газы белән агулану куркынычы зур. Сөрем газы белән агуланмас өчен нәрсәләрне истә тоту зарур? Газ җиһазларын кулланыр алдыннан нишләргә? Бу һәм башка актуаль сорауларга студиябезнең бүгенге кунагы Ирек Мөхәддинов җавап бирә. Исәнмесез, Ирек Исмәгилович? Исәнмесез.
Газ хезмәт эшчеләре техник хезмәт күрсәтү вакытында иң еш ачыклана торган нинди җитешсезлекләргә юлыга? Сөйләп китегезче. Өзелә менә чынлап та сез әйтеп киттегез, менә сүрем газы белән агылану вакыйгалары, күренешләре яңа отопительный сезон, ягу сезонына кирип киткәч башлана дип әйттегез бит инде. Инде без техник каравытны уздыруга кергән вакытта еш очрый торган кимчелекләрдән менә бу түтен вентиляция юлларының түзек булмавы. Инде менә әйттегез сүрем газы дип, сүрем газы ул газ приборы нормаль эшләгән вакытта да чыга. Газдан яңанудан калган газлар сүрем газы дип атала. Алар инде безнең дымахутка чыгып табигатькә, атмосферага таралып барырга тиеш. Менә түтен юлы эшләмәгәндә, алар тыгалган вакытта алар бүлмәгә чыгарга мәҗбүр. Шулай ук вентиляция каналлары бар. Вентиляция каналлары, әгәр дә ул фатырга чыга калса да, вентиляция юлы аны каналы сурып алырга тиеш. Менә шушы очракларда барлыкка килергә мөмкин инде сүрем газы белән агылану. Инде булар булмасын өчен безнең дымахот вентиляция каналларын гел тикшереп, түзеклеген, чисталыгын күзәтеп торырга кирәк. Аннары газ приборлары нормально эшләр өчен аңа билгеле бер күләмдә һава булуы шарт. Например, анда 1 кубометр газ яныр өчен 10 кубометр һава булырга тиеш. Менә бу һава булмаган очракта газ приборлары дөрес янмый, алардан сүрем газы күбрәк чыга. Шуңа күрә газ приборларын кушыр алдыннан иң башта форточкаларны ачарга кирәк, приток воздуха ясарга кирәк дип әйтәбез инде. Безнең приток килә форточкадан, ишек астында калдырган ниләрдән, тишек дип әйтгәндә прорезлардан булган бүлмәгә чыккан газ ул чыгып китәргә тиеш вентиляция каналыннан. Әгәр дә шушы таләпләрне үтәгән вакытта дымахотларыбыз, вентиляцияларыбыз төзек булса, приток воздуха җитәрлек вакытта булганда безнең сүрем газлары белән агылану булырга тиештер дип уйлыйм. Димәк, һәр кеше газ җиһазларын кулланыр алдыннан иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиеш? Тагын бер кыскача. Иң беренче газ җиһазларын кушыр алдыннан бүлмәгә кердең, газ приборын кушканчы башта газ исе юк икәнен убеждаться итәргә кирәк. Признак дип әйтгәндә, аның исе киләме, башка бүтән тавышы киләме, чыгарган, сызгырган исе киләме. Менә бу газ чыгарган очрак булмаганда гына газ приборын кушырга ярый. Инде кушыр алдыннан иң башта әйткәнемчә форточкаларыбызны ачып приток ясарга кирәк, аннары гына приборны кушып җибәрергә кулланырга инде. Кушыр алдыннан иң башта дымахоттагы, вентиляциядагы тягыны тикшереп алырга кирәк. Суыру көчен тикшереп алырга кирәк инде. Аның өчен газ приборының дымахотына яңан шырпына китереп карасагыз була, или кагаз бите китереп карасагыз була, менә вентиляция каналына әгәр дә уларны үзенә тартып алып кала икән, значит дымахотта вентиляциядә тяга бар дигән сүз. Төтен һәм вентиляция юлларының төзеклегенә килгәндә инде менә кыш көне безнең алдагы елда бик көчле суыклар булды. Инде быелгы елда да шундый каты суыклар, кыш суык килә дип әйтәләр. Менә шу суык вакытларда безнең бик күп күзәтелде дымахот вентиляция каналларының урам як өлеше бозлану, бәсләнү күренеше. Инде дымахотлар бәсләнеп, бозланып, аларның эчендәге каналларның сечениялары кими, газ приборлары эшләп тора. Хәзер инде йортларда урнаштырылган приборларыбыз безнең барсы да КПД-лары зур, коэффициент полезного действия дип әйтгәндә, дымахотка, вентиляцияга жылы эс чыга. Шуңа күрә булар бәсләнә. Шушы каналлар бәсләнеп, сечениялары кимеп, бу вакытта да угарный газ эшкә чыгара мөмкин. Менә буларны игътибар итеп карап торырга кирәк кыш көне, кичекмәстән инде. Инде менә алда әйткәнебезчә, сүрем газының бит аның исе дә, тәме дә юк. Шуңа күрә инде аны ачыклау да бик кыен. Һәм менә белүебезчә, хәзер иләргә газлану сигнализаторы, ягъни газның һавадагы микъдарын билгели торган шундый акыллы җайламалар дип әйтәләр, инде урнаштыралар. Менә аның ярдәме сизеләме? Аны урнаштырыр өчен кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Сизелә, бик кирәк әйберләр булар. Сигнализатор загазонности инде ул, аның комплектында йөри клапаны куела газопроводка непосредственно. Яңадан аның белән була сигнализатор по оксиду углерода дигән менә сүрем газына инде һәм метан сигнализаторы була. Алар ике төрле параметрга эшли. Например, сезнең анда кайдадыр газ утечкасы була икән, газ чыгу инде краннанмы, шлангысыннанмы, башка җиреннәнме төзексезлек булу аркасында метан сигнализаторы моны сигнализировать итеп,
клапанны айырып қоя. Әгәр дә угарный газ чыга икән бүлмәгә, бу шулай ук үзенең сигнализаторы срабатывать итеп, эшләп инде клапанны айырып куя, сезнең приборларыгызга газ килүен туктата. Шушының белән инде хуҗаларны, йорт хуҗаларының тормышын саклап калырга ярдәм итә. Әгәр дә бу приборларны куярга дигән исәбегез бар икән, кичекмәстән инде районнарда булган газ хуҗалыкларына, управлениеларга, районнардагы райгаз хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Булар инде авыр әйбер түгел, подрядная организация белән, или газ хезмәткәрләре белән эскизлар сызылып эшләнә торган эшләр куярга була, бик кирәк әйбердер дип уйлыйм. Чынлап та, димәк инде үзебезнең һәм якыннарыбызның исәнлеге, иминлеге өчен әлбәттә мондый җайланмаларны урнаштыру мөһим. Аннан соң инде Ирек Исмәгыйлович, менә хәзерге вакытта бик актуаль әйбердер дип уйлыйм инде мен моны бушлай газ кертү мәсьәләсенә дә тукталып китсәк иде. Менә ул чынлап та әлеге программа буенча эш ничек алып барыла һәм чынлап та мөрәҗәгать итәләрме халык? Дөрестән дә Россия президенты Владимир Владимирович Путин Федераль собраниегә юлламасы вакытында Россиядә яшәүчеләр һәрбер йорт җир кишәрлеге янына газ үткәргеч бушлай китерләргә тиеш дигән указание биргән бит инде. Шуның буенча аның постановлениеләре дә кабул ителде. Менә ул инде хәзер үзенең тиешле көченә керде. Бу догазификация программасы дип атала. Догазификация программасы буенча инде безнең республикада эш башланды. Күптән бара инде безнең республикада моның буенча эш 2019-18 елларда спецнадбавка программалары буенча эшләнгән газопроводлар бар. Алар нәкъ шушы менә һәрбер йорт кишәрлегенә газ үткәргечләрне китерү программасы иде инде. Менә бу Россия буенча кабул ителгән догазификация программасы буенча инде хуҗалыклар, әгәр дә аның үй границасына хәтле йорт кишәрлегенә хәтле газ үткәргеч килмәгән икән, алар безгә мөрәҗәгать итеп, моны эшләтә алалар. Безгә дип инде аны хәзер эшләргә була единый оператор газификация дип атала торган орган ачылды. ЕОГ дип атала инде. Бу порталга кирип, сез компьютерда, интернетка кирип, ЕОГ дип язасыз икән, ул аны китереп чыгара. Шушы порталда сез үзегезнең заявкагызны догазификацияга заявканы бирә аласыз. Но моның өчен инде сезнең үзегезнең шәхси документыгыз, паспорт, ИНН, СНИЛС документлары кирәк була. Яңадан мәҗбүри таләп җир кишәрлегенең свидетельство регистрация дип әйтик, һәм йортыгыз регистрация узган булырга тиеш йортның регистрация документын прилагать итеп, шушы ЕОГ каналында, порталында заявкагызны бирә аласыз. Безнең идарәбез зона обслуживаниесында, эксплуатация зонасында безнең инде 5 районга хезмәт күрсәтәбез. Собат, Ләшә, Арча, Балык Бистәсе, Биектау районнары. Шушы районнар буенча менә безнең бүгенге көндә 178 заявкабыз бар. Булар буенча эшләрне башладык. Без аларны чират нигезендә шушы 2021 елда, 2022 елда эшләргә тиеш булабыз. Тулы җавапларыгыз һәм инде файдалы мәгълүмат өчен бик зур рәхмәт сезгә, Ирек Исмәгыйлович. Хөрмәтле тамашачылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмагыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка сатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.